Әлбәттә, бу яңа эшкә алынгач, бигрәк тә безнең классигыбыз Амирхан Еники исеме Рәшә. Рәшә дигән исемнән күренеп тора, ниндидер тормышка ашмаячак, ниндидер материаль булмаган төшенчәне күз алыбыз бит инде Рәшә дигән. Шуңа күрә әлбәттә бу эшкә алынгач әсәрне укыдык. Әсәр шулай корылган. Төп герой тирәсендә барысы да кайный. Менә шул Зөфәр исемле төп герой. Мин инде бу әсәрдә аның абыйсын уйнаячакмын, Зариф. Монда төп геройда күңел белән акыл көрәше бара. Һәм ул аны ничек ахырда ничек ул аны тәмамлый, ниндидер финалга килеп җитә, анысын инде тамашачылар 23-24 декабрьдә Камал театрына килгәч күрерсез ала берсә. Шуның өчен артист ачлы туп буерга тиеш беләсең ул, а? Аны юк бит, бер нәрсә дә юк, менә аңлыйсың, бер нәрсә дә юк. Сорамыйча булдыра алмыйм. Положение шундый ябзый. Шулай. Бик көчле әсәр. Ул кешенең уйлавы, фикерләве һәм ничек әйтеп аның бер төрле уйлый, икенче төрле эшли. Бераз мәкерлеге. Мин аны кат-кат укыгач кына аңладым. Ул бүген менә дигән итеп, шәп итеп майор ролен башкарып чыкты, Аллага шөкер. Бу спектакльдә мин чыннан да артист ролен башкарам, үземә якын роль. Анда пьеса буенча филармония артистлары. Без монда эшләдек. Үзешчән сәнгать әһелләре, театр, спектакль куеп йөрибез. Бию, рәхим итегез. Минем шушы көннәрдә иң бәхетле көннәрем. Чөнки мин күптән көтеп алган, иң яраткан роль өстендә эшлим. Рәшә. Үзе үк тылсымлы исем, шулай бит. Рәшә ул ниндидер күзгә күренмәгән әйбер булып та тора. Үзенчә ниндидер хыял да булырга мөмкин, теләктә, тормышка ашмаган. Бәлки ул кеше үзе дә булырга мөмкин. Рәшидәме, әллә ул Рәшә, әллә Зөфәрме? Менә бу сорауларга сез, кадерле тамашачылар, безнең спектаклебезгә килгәч, шушы сорауларга җавапны үзегез табырсыз дип уйлыйм. Шундый матур эштәлекне театр алып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт.